Qozon Shiroddagi tapqir o'zining sport boshqalasi ismin loyiqli yirtuven rastlay. Boshqalada noyabr o'rtasida Bilbao kurashi bo'yicha dunyo chempionati o'zdi. Oqbors kurash saroyi yer sharining 35 ilidan eng usta kurashchilarni o'zine jidi. Berida ular o'zlarining ustaliklarini ko'rsatdi ham chempion ismi uchun kurashi. Bilbao kurashi bo'yicha dunyo chempionati sport suyuvchilar uchun shin bayramga aylandi. 4 kun davomida kurash saroyi yorish muhitidan g'ijlab turdi. Suyindirgani Rossiya yig'ilma komandasida 24 sportchi Tataristonnikida uyushtiruvchilar. Qozon shahrida Bilbao kurash bo'yicha yarışlar g'irlab bora. Ular g'ururlik bizning. Chunki bek zo'r kundashlik. Ko'ramiz nechik o'zbek kurashchilar, O'zbekistondan kelgan kurashchilar, Qirg'izistondan, Tojikistondan Buten illerden kelgan Qozog'iston kurashchilari bek kuchli, bek keskin kurash bora. Shular arasında Rossiya yig'ilma komandasi sportchilari safida bizning Tatariston yigitlari, qizlari da sanatmiylar. Мы имеем честь принимать вас, участников чемпионата мира и первенства по борьбе на поясах, представителей 35 стран. Вы представляете почти все континенты мира. Это подтверждает, что спорт не знает границ, спорт не знает политических барьеров, и спорт объединяет. Чемпионат 2 стиль bo'yicha bordi, iriqli ham klassik. Rossiyaning negizida Tatariston, Boshqirdiston, Tuban Novgorod, Qorashay, Cherkes, Kabarda-Balkar yoqlari taqdim etdi. Birinchi final kunida chempionlar arasida Rossiyaning 2 sportchisi bor edi. Ikkisi de Tataristonnikilar. Dina G'izzatulina ham Radik Salaxov. Судья арбитр. Так вот. Арбитров. Да. Radik Salaxov Bilbao'li kurash bo'yicha dunyo chempionatida birinchi topqir qatnasha. 100 dan ortiq kilogramm og'irlikda shigish yasab, Tatariston kurashchilarini tenglar yo'q ekanini ko'rsatdi. Tubishi sport bilan bog'liq bo'lmasa-da, kun sayin trenirovkalarga yurib, o'z natijasini beradi. Соперниклар бак күчле. Казахстан ягыннан, Туркменистан, финалда Киргизия ягыннан көрәшче. Көрәш җиңел булмады, но Аллага шөкер җиңүгә ирештек. Соңгы елларда Радик күп төрле ярышларда катнашып, көндәшләре аларның алымнары белән танышырга өлгергән инде. Шулык егетләр йөри монда дагы, шуңа күрә аларны күргән бар. Как баларның үзенчәлекләре инде алар аяк чалалар. Бидро ясыйлар, biz инде татарча көрәштән дә бер булмагачтын, әзрәк кыйнрак булды. Но Аллага шөкер, шу татарча көрәш булышулыгы белән җиңеп чыктык. Дөресен әйткәндә, аерым әзерләмәбез, чөнки безнең куелган тренировка бар, гел шуны эшлибез, и шуңа күрә аерым гына бер нигә генә әзерләмибез. Бөтен алдагы ярышларда карап, бөтенсенә бергә әзерләнәбез. Настраиваться итеп чыгабыз бөтен көрәшкә дәгән, и булдырылганы бөтенсен эшлибез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ярдәме белән без җиңдек. Көндәшлек булган җирдә җиңү бик җиңел түгел. Радик Салахов ул танылган көрәшчеләрнең берсе. Татарстан күләмендә дә, Россия күләмендә дә, дөнья күләмендә көрәш буенча. Билбаулы көрәштә менә шулай үзен күрсәтә алу, ул зур дәрәҗә. Bilbao'li kurash bo'yicha dunyo chempionati tomirlari bilan 1995 yilga o'q barib tutaша. Qozondagi birinchi shunday yarış 30 yillab ilk uyushtirilgan degan so'z. Bugun masshtablari shul qadar kengayib, qatnashuvchi illar ham kurashchilar soni bir ko'proq. 35 davlat o'z ismin yoqlarga eng usta kurashchilarini jibergan. Tatariston har vaqtda da bütün çaralarını maturu itip kabul ite. Bilbao kurash bo'yicha biz indi 22. чемпионат үткәрәбез. Шуның Татарстанда 5-се үтте. Шулай ук әйтергә була, безнең Россия егетләре, Татарстан егетләре һәр вакытта да бу төр буенча, спорт төре буенча алдынгыларда йөриләр. Шунарга карамастан бүгенге чемпионат күрсәтә, бара торган чемпионат ул Урта Азиядан, Азербайжан, Индиядан көрәшчеләр кешеләрне бара елдан ел. Безнең
аларга каршы торыр өчен, аларга бирешмәс өчен безнең егетләргә ныграк күнегүләр үткәрергә кирәк булачак. Күнекмәләрне кемнәрнең ныграк уздырганын финал уеннары күрсәтте. 8 үлчәү авырлыгында Россия җыелмасы составында Татарстанның 6 егете беренче урын өчен көрәшләрдә бил сынашты. Бу республика өчен горурлык та, сөенеч тә. Беренче очрашу 57 килограмм авырлыктагылар арасында. Россияны ярышалыдан Илдар Гыйльфанов тәкъдим итте. Кызганыч, бу юлы аңа бәхет елмаймады. «62 килограмм авырлыкта Алексей Абрамов Кыргызстан көрәшчесе белән бил алышты һәм чираттагы тапкыр дөнья чемпионы исеменә лаек булды. Это для меня уже 4-й выигрышный мир по борьбе на поясах. И эти эмоции с каждым разом они, не так, как первый раз передаются, но все же я очень рад. Я готовился, я осуществил свою мечту. Вот как-то так. Соперники были очень подготовленные, и тактически, и психически. С некоторыми я уже был знаком, боролся в прошлом. У меня сегодня, альхамдулилля, все получилось. Я очень рад этому. Закир! Резче! 68 килограмм авырлык категориясендә Илнар Закиров Азербайҗаннан килгән көндәшеннән өстен чыкты. Шул рәвештә ул 6-нчы тапкыр дөнья чемпионы исеменә лаек булды. Көрәш белән 15 ел шөгыльләнә, әмма бер вакытта да җиңү җиңел бирелми ди. Он настроился, видно было, что он был настроен, хотел победить. Но в этот раз удача на моей стороне. Все-таки не зря тренируемся, стараемся, готовимся. Мы все-таки, как одна семья, живем на сборах, постоянно вместе. Друг друга все хорошо знаем, поэтому заказываем, переживаем, болеем и радуемся победам друг друга. Категория до 82 килограммов. Усонов Манас, Кыргызстан. 75 килограммлылар арасында да Россия, айрым алганда Татарстан көрәшчеләренә тиңнәр юк. Без бер чемпионнан интервью алган арада Тукай районы көрәшчесе Илнас Рамазанов Казакъстаннан килгән көндәшен җиңеп тә өлгерде. Юниорлар арасында беренче урын алганы булган инде, бу чемпионатта тәүге җиңүе. Булай шатмын. Бу минем җиңүем. Минем бүтән кем мине карый, минем семьямга. Алар мине поддерживает. Авырлыклар булган инде. Ну барыбер җиңеп чыктык, Аллага шөкер. Алга таба шулай булсын дип өмет итәм. Мондый көрәш тамашачылар өчен дә бәйрәм. Спортчыларның һәр алымын күзен дә алмый күзәтәләр. Вазыйх Галиев инде 10 еллап турнирларны калдырмыйм ди. Халыкара булганнарын аеруча. Менә бит бөтен дөньядан килгәннәр, Румыниялардан, Молдавиялардан көрәшчеләр килеп, безгә монда дөнья чемпионы карау инде ул монда урысча әйткәндә грех килмәскә монда. Менә шундый матур залларда Татарстан горурлыгы киләләр бит. Пожалуйста, кер кара, мөмкинлекләр бар, заллар чиста, бөтенесе эшләнгән горурлык. Менә бөтен чит илләрдән килгәннәр, дөнья чемпионаты бит инде менә ничек килмисең инде, өйдә утырырга. Ничә ел йөрисез дип әйтеп була менә шулай? Ой, мин мөмкинлек булганда бер монда залга 10 ел гына йөрим инде. Монда кайсы көрәшченең чемпион каласын әйтеп булмый соңгы секундаларга кадәр. Үзегез көрәшсез. Келәмдә ычкын чыгып тора. Көрәш көннән-көн үсә. Илләрнең саны арта, кызыксыну арта. Бигеле монда безнең Казанда үткән 1-2 уеннары һәм 1-2 үткәрүләрдә этәргеч ясады. Безнең элекке союздаш илләрдә Билбаулы үзләренең көрәшләре бар. Һәм бу көрәшкә ошаган. Алар бик теләп катнашалар, бик теләп киләләр. Без күрәбез, безнең спорт юнәлешендә бу
Татар көрәшендә дә, билбаулы көрәшендә дә ишекләребез ябылмаган. Татар көрәше дә тотып тора, күрсәтә. Менә хәзер бит инде элек Сабантуйларда гына булган көрәш, хәзер бит инде Россия гына түгел, менә дөнья беренчелегенә чыкты бит инде. Алла бирсә, әле мин уйлыйм, тора бара бу җитәкчеләр белән әле Олимпиада уеннарына да чыгар татарча көрәш. Авырлык үлчәмнәре зурайган сайын келәм кызагына. 82 килограмм үлчәү авырлыгында Россиядән Айнур Нургалиев яклады. Әмма Кыргызстаннан килгән көндәше бу юлы аңардан җитезрәк булып чыкты. Татарстанны таныткан тагын бер көрәшче Ранис Гыйләҗетдинов. Ул 100 килограммнан артык авырлык үлчәмендә кабат үзенә тиңнәр югын күрсәтте. Билбау көрәшендә 3нче тапкыр чемпион булып калды. Борцом чемпионата два балла. Да, вот руководители, да, вот показывают чистый. Хайбыга башкала жиңген дип барасың инде. Шуңа күрә төпләп әзерләндек. Авашка килеп чыкты. Туганнарыма, тренерыма якынларыма рәхмәт. Мин үзем татарча көрәшчесе. Быел менә Бриксны җиңдек, чемпионат мирны җиңдек. Билбау көрәшенә барыбер дагын охшашалар. Барыбер дагын атнасына 2-3 көн булса да, менә шушы соңгы 2 ай эчендә кирип чыктык. Ниндидер сырыгыз бармы үзегезнең серләрегез? Тарихлык кына дип. И якыннарың, туганнарыңның поддержкасы. Итак, друзья, международный турнир по борьбе на поясах памяти великого татарского ученого, просветителя имама Шагабуддина Марджани объявляется открытым. Ноябрьнең көрәш дөньясындагы тагын бер зур чарасы бөек татар галиме һәм мәгърифәтчесе Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге билбаулы көрәш буенча халыкара турнир. Анда 8 илдән иң көчле спортчылар җыела. Россия, Үзбәкстан, Төркмәнстан, Казакстан, Кыргызстан, Таҗикстан. Беренче мәртәбә тарихта халыкара турнирына күп берничә ил бер генә команда түгел, икешәр команда алып килде. Шуның өчен конкуренциясы зурая бара. Бу көрәшнең генә түгел, даны безнең турнирның, Шагабуддин Марджани турнирының даны елдан-ел арта. Ул команда каршы көрәшә. Турнирда Россияны 2 команда тәкъдим итте. Берсе төрле төбәкләр җыелмасы, икенчесе тулысынча Татарстан спортчыларыннан гына тора. Егор Кулемин, Габдежалил Сулейманов, Илнар Закиров, Илназ Рамазанов, Динар Кәримуллин, Руслан Зыяддинов, Булат Мусин, Радик Саляхов. Алар барысы да халыкара турнирларда катнашу тәҗрибәсе булган һәм үзләренең көчлелекләрен күрсәткән спортчылар. Егетләр Төркмәнстан командасына гына оттырып 2нче урынны яулады. 3нче урында Кыргызстан. Место заняла команда Российской Федерации Республики Татарстан. Чираттагы тапкыр Акбар спорт сарае көрәш сөючеләрне бер айдан җыячак. Декабрьдә монда көрәш буенча Татарстан чемпионаты узачак. Без исә көрәш дөньясындагы яңалыкларны күзәтеп барачакбыз. Киләсе очрашуларга кадәр.